Түрлүшө койшакта кишисинин хылкынан тура. Чүнки ничек ул һәр бер җырдан соң кул чабамы, кычкырама, айма тыныч кына утырама. Койшакта кишинин көплүгүнөн тура, сонунан тура инде. Асы төрлүчө, гүл төрлүчө. Менә беренче концертка яртысы таныш йөзләр булган, яйма. Яртысы мин таныш булмаган йөзләр һәм инде кызлар күбрәге. Икенчесенә егетләр ярты зал тулды. Шул мине аптыратты, чөнки беренче тапкыр шул тиклем егетләр килде безнең концертка. Юк, анда берничә вариант, чөнки кайсына тотынсак, берсе күбрәк романтик булырга мөмкин, икенчесе социаль альбом, өченчесе тагы икенче төрле. Шуңа кайсын тотынабыз, кайсы кәйфебезгә ныграк ярый. Шунысын яздырып чыгарабыз. Материал күп, кайсын яздырга белмибез дә. Ну, үзеңнең күңелеңә кайсына күбрәк ята? Бүгенге көнгә социаль альбом якынрак. Ничә булай? Ну, булай илдәге атмосферага карата. Шулайдыр инде. Мәктәпкә кадәр үземне шаян, кыю итеп хәтерлим. Күп сөйләшә идем. Шуннан мәктәпкә кергәч, ниндидер стресс булган микән, чөнки сөйләшүне туктаттым. Ниндидер тынычрак, оялчан балага әйләндем. Чөнки мин русча белмәйдем мәктәпкә барганда, татарчаны сөйләшә идем. Инде мәктәпкә кергәч, анда бөтен бала русча сөйләшә. Һәм син бу атмосферага кирип өлгермисең, аңлап бетмисең, ничектер менә артта каласың. Шул ничектер туктатып калгандыр. Шуннан инде бер 5нче сыйныфтан башлап, 6нчы сыйныфтан башлап, ничектер аралаша башладым инде көчлерәк китеп. Мин музыкаль мәктәпкә йөридем 6 яшьтән башлап. Баян классына. Баянны бетергәч, мин яраткан җырларны баянда уйнап җырлыйдым, шул кино, аквариум группаларын. Ничектер сәйрәк читтән күренгәндер ул, һәм инде миңа гитара бүләктергә булдылар. Шул гитара булгач, мин баянны читкә этеп куйдым да, бүтән уйнаган булмагандыр. Һәм шуннан башланды инде. Мин укуны ташлап җибәрдем. Көн сайын бер 10 сәгать уйнадым. Бармаклар яшел төскә керә иде. Тире каты иде, яшел төсле иде, тире тагын ышкырылып төшә иде. Тагын икенче көне тагы уйныйсың, 10 сәгать шул тирәдә уйнадым инде 10 сәгать тирәсендә. Иң беренче җыр шул беренче көнне чыкты бугай. Миңа гитара бүләк иттеләр. Мин уйный белмим, ниндидер аккордларны басам, һәм инде беренче җырны яздым. Ул русча телендә. Шул көннән башлап мин көндә җыр язайдым. Кайчакта берне, кайчакта икене, кайчакта өчне булгандыр. Шул 2 ел эчендә 10нчы, 11нче сыйныфны укыган вакытта 2 калын дәфтәрне язып беттем. Җырлар белән тутырдым. Ансы үзе килде инде. Но беренчедән мин шул 10нчы сыйныфта аквариумның концертына барган идем. Мин Бирск шәһәрендә яшәдем.
Бирскиден Уфаға кадәр 100 шақырым. Аквариум группасы Уфаға келді. Мен әти белән шул концертка киттем. Аны карап кайткач, без мәктәптә сочинение язган идек. Нидер азат темага нәрсәдер булган инде. Мен шул концерт турында яздым. Шул концерт турында яздым да, икенче дәрестә укытучы миңа әйтте: "Оскар, кем сезгә булышты?" дип язарга. Мен әйтәм инде, үзем яздым дип. Ул тагын сорый: "Кем сезгә булышты? Сез бит үзегез язмадыгыз" дип. Мин аңлап бетермим, чөнки анда уйламыйм да ниндидер яхшы сочинение булгандыр дип. Ул хәзер ул әйтә инде. Хәзер бөтенегезгә укыйм. Менә егетләр, малайлар тыңлагыз, сорагыз, соннан үзе яздымы, юкмы дип Оскар. Укый да класска тагын сорый инде. Класслаштар да сорый башлый миннән: "Оскар, кем сиңа ярдәм итте?" дип. Мен сен аңламыйча утырам инде, юк, үзем яздым димән. Соннан шул сочинение мин саклап калдым, кайдадыр өйдә ята ул. Шул сочинениедән башлап ниндидер кызыксыну башланды. Сүзгә, шул җөмлә төзүгә русча телендә инде. Шул концертны беренче менә этәргеч нокта дип саныйм. Мен белмим, ничә яшьтә башлангандыр, может 3 яшьтә башлангандыр. Мен хәтерим, 3 яшьтә, 3ми, 4ми яшьтә телевизорда бер реклама бар иде. Пантин Правима да нидер шампунь. Һәм инде чибәр кыз, матур кыз, аның дулкынлы мондай озын чәчләре. Һәм ничек анда хәл бар иде. Шуны күрсәм, мен гелдә ничектер шатлана идем. Бергә гаилә белән телевизорны карап утырганда, әти шул рекламаны күргәндә, миңа шаярып әйтә иде: "Оскар, күзеңне йом" ди. Кулы белән миңа йома иде. Мин кулын алайдым, чөнки күрәсе килә шул кызны. Ул шаяра иде шулай. Соңнан алар өйдә булмаганда, шул реклама булганда, миңа 3 яшьтер инде, 3ми, 4ми яшьме, мин телевизор янына йөгереп барайдым, шул кызны үбәйдем. Үбәйдем дә аңламайдым, нигә бу телевизор шулай шытырды икән дип. Беренче мәхәббәт. Шулай булгандыр. Шуннан шул кызларның ошатуы, шул стиль шундай. Шул кызга ошаган кызлар әлдә ошый, чөнки шул 3 яшьтән башлангандыр инде. Мен үзем өчен гел 3 предметны, ничек 3 фән дип булмый. 3 фән булсын, 3 фәнне алайдым. Баскетбол, музыка һәм кызлар. Мен аларны гел ниндидер шул тормышымның интервалында урнаштырайдым. Кемдер беренче урында, кемдер икенче урында, кемдер өченче урында. Шул мәктәптә укыганда беренче урында гел баскетбол иде. Икенче урында музыка бар иде һәм өченче урында кызлар бар иде. Кызлар гел соңгы урынга китә иде. Һәм баскетбол бер икенче курска кадәр, өченче курска кадәр беренче урында барды. Өченче курскадыр. Шул 21 яшьтә минем иң яхшы пикы, минем өчен физически үземдә сизә идем аны. Соңнан инде ничектер травмада булгандыр анда, соңнан ничектер вакытта әзәйеп барды. Һәм инде икенче урынга күчтем музыка чыккач. Син кайда баскетбол белән мәктәптә шөгыльләнәсеңме? Безнең шәһәрдә баскетбол юк иде. Баскетбол ниләре, кружоклар инде. Һәм мин
иртәннән башлап түнгә кадәр, җәй инде көз, анда яз кар булмаганда площадкада вакытны уздыра идем. Бер үзем ниндидер фишкаларны өйрәнәсең. Кичендә егетләр җыела, малайлар җыела, ирләр җыела, алар белән уйныйсың. Барысы да сине беләләр, барысы да сиңа сорый, ничек хәлең, аскар, типа, сине берәрсе үпкәләтсә, безгә әйт, дигән. Мин гөлкеле идем, юк, барысы да әйбәт, беркем дә үпкәләтми дип. Шуңа баскетбол булганда, баскетбол белән көненә 10 сәгатьтән күбрәк шөгыльләнә идем. Соңга менә гитара инде килеп чыккач, әйме. Баскетбол сезоны булмаганда, анда кыш, көз, гитарага 10 сәгатьтән кемрәк бирмәй идем көненә. Шул кызыксындырган әйбер гел мине ничектер тартып ала иде, һәм инде шуңа бирелеп көн узын вакытны үткәрә идем. Нансы бәлки хата булгандыр. Чөнки мәктәпне бетергәч, укучы аңларга да өлгерми кайда барырга тиеш икән, кайда тартыла, кайда нинди фәннәр кызыксындыра аны. Иң мөһиме беренчедән мәктәптә аңлатмыйлар. Синең сәләтеңне күреп, ниндидер киңәш бирмиләр, ярдәм итмиләр укытучылар. Ниндидер проектлар үтми, анда танышу өчен профессиялар белән, ниндидер фирмаларга, компанияларга йөреп, шулар булса, инде укучылар аларны күреп, ничектер аңлап, кайдадыр тартылып, аларның инде фикере тулырак булыр мәктәпне бетерү алдыннан. Һәм бетергәч, мәктәпне бетергәч, ярты ел, бер ел бирсәләр укучыга, кайдадыр эшләп алсын өчен, аңлар өчен, кайда тартыла икән, монсы да плюс инде. Бездә ул юк, әле дә юк. Мин математиканы ярата идем, но программирование ничектер яхшы киләчәк бар, программирование барсаң. Мин шунда барам дидем дә, шунда кирдем укырга. Но кергәч аңладым, программирование минеке түгел икәнен. Чөнки анда утырып, алгоритмларны язырга кирәк, минем түземлек җитмәйде. Эш урыным юк дисәм дә була, беренче урынга шул музыканы чыгарга тырыштым инде бүтән шушы елларны. Һәм якына ябыздыр дип уйлыйм. Музыка белән шөгыльләнгәч, әлбәттә инде бүтән эшне эшлисе килми. Моннан чыккан ничек була инде. Отсюда следует, что музыкадан көтәбез инде акча китергән, чөнки егетләр дә күп бирәләр, вакытын бирәләр, көчләрен бирәләр, анысы билгеле, һәм аларның да сәләтләре, дәртләре күп. Но күрәм, һәм алар миннән яшьрәк, бер 5-4 яшькә. Аларның уйнасы килеп тора, аларның күренеп тора. Һәм инде уйнасы килеп торгач, шул уйнарга мөмкинлек бирергә кирәк дип үземне тоям. Фестивальлар булганда, менә җәй как раз фестивальлар вакыты. Шул вакытны ниндидер акча эшләп була музыкада. Сольный концерт ясаганда син күбесенчә шул нольга гына чыгасың, чөнки үзең рекламага түлисең, арендага түлисең, анда кайсы тагын ниндидер эшләре бар. Искәндәрдән башласам, Искәндәр безнең барабанщик. Ул иң өлгер, иң шаян,
ең неше айтайын хулиганистый. Марат гитарист. Ол гіл бүтін бұлған хислерін өзінде тұта, нешіктер қошыра, іштен аларына түйіп бара. Сөйлесірге де бек қиы түгіл. Бәлки біздің компанияға әләксе, ол нешіктер ашылып кете. Нешіктер өзін біздікі кібік тұяма. Шулайрақ. Хәм Альберт қалды, Альберт перкуссияда ойнай. Ол гіл тартып бара біздің түркімді. Чөнки репетиция болмаса, давайте репетицию сделаем, дей. Менә бу концертларга репетиция өчен минем фатирга килә, үзе килә. Минем фатирда уйнап утырабыз, унан ничектер ял итәбез, чәй эчәбез, ул йоклап ала. Тагын уйныйбыз, кайтып китә. Вакытын жәлләмичә, аның 2 баласы бар, аңа инде 40 яшь, 40-тан әзрәк күбрәк тә. Шул вакытын жәлләмичә, ничектер кызыксынып, безнең эш белән үзен биреп йөри безнең белән. Төркем эшендә мин егетләрне тыңларга тырышам. Аларның сүзләре булса, нидер әйтер сүзләре тыңларга тырышам, чөнки аларга рәхәт, аларга уңайлы булсын дип хис итәм үзем. Ниндидер бер җырда җөмлә бар. Хәзер искә төшерсәм. Минем иркәм аждаһа телле, мин үзем бәндә үз сүзле. Шундырак кошат. Күбесенчә микән. Үземә кирәклесен, үземә ошатканын гел тормышка аштырырга тырышам. Берне әйтәләм. Асы дөрес түгел. Белмим, дөрес микән? Шынга ихласлыкка тартылу. Тартылу бар. Ничек килеп чыкканын мин белмим, но шул якны мин яхшы як дип саныйм. Белмим, күбесе әйтә үз турында миңа ялкаулык комачалы ди. Миңа да ялкаулык комачалыдыр. Чөнки ялкаулык һәм шундый әкренлек, эштә әкренлек булмаса, biz инде күптән гөрләп чыгарыйк дип уйлыйм. Мин ничектер менә елга ага битендә шул ятам да аркага рәхәтләнеп йөзеп барам. Шуңа нидер кемдер этәргеч кеше кирәк. Шул янып торган, ул андый кеше булса, мин үземдә эшләргә әзермендер. Асы бик җиңел килеп чыкты. Беренче җырны язгач та мин күреп алдым, рус җырынан яхшырак килеп чыккан. Чөнки менә бергә куйсам, күренеп тора, рус телендә берәй җитмәй, икенче берәй җитмәй, үземчә аңлаганча инде. Өченче берәй җитмәй, татарча язганым ничектер менә үзе чыга да bir кирәкмәгән сүзе дә, ноктасы да юк кебек. Шулай килеп чыкты да инде мин туктамыйча татарча яза башладым. Шул беренче көннән башлап. Белмим, менә шул банкта эшләгән чакта мин әти язган, мин әти белән аралаша идем хат аша. Хат яза идем компьютерда. Ул вакытта Стамбулда эшләде. Рус фәнен укытып бара иде. Һәм мин аңа хат яздым. Менә минем музыка белән шөгыльләнәсе килә. Мин хәзер эштән китсәм, 1 ел эшләмичә йөрсәм, син мине
акча ягыннан ярдәм итәләсеңме дип сорадым. Шулайрак булгандыр инде. Һәм ул бер сүз әйтмичә ризалашты. Мин бер ел шул төркемне җыеп, егетләрне табып, ниндидер репетиционный база табып, шул җырларны ниндидер рәтенә китереп, егетләр белән беренче материалны яза башладык. Шулай башлады 2013 елда инде. 2012-2013. Кайчакта рәсем ничек була? Менә җырны язып утырам, һәм инде ниндидер җөмләнең ниндидер сүзе үзе килеп чыга. Мин хәтерләмим ул сүз нәрсә аңлатканын. Менә ул яхшы итеп утыра шул җирдә, әйме? Нәрсә аңлаткан хәтерләмим, бәлки белмимдер. Мин сүзлекне ачып карыйм. Соңдан аңлатмасын укыйм да менә дигән сүз икән дип калдырам. Чөнки ул сүз үзе чыккан сүз. Бик яхшы җөмләгә килеп утыра. Урын таба инде үзе. Просто башыңа килесең ул сүз. Әйе, мин ниндидер тема алып язган юк. Ниндидер тема аласың да җыр язып утырасың, әйме? Андый бер кайчан да булганы юк. Син гитара белән утырасың, ниндидер җөмлә чыкса, син аны ошатсаң, ниндидер алдагы киләчәген бу җөмләнең күрсәң, син аны кабатлый башлыйсың, бер 100 тапкыр бәлки кабатлыйсыңдыр, икенче җөмлә чыккан көтүп. Мин аны мәҗбүри чыгармыйм, мәҗбүри утырып ничектер язмыйм, үзе чыккан көтүп утырам. Һәм инде кайчакта бер минутта табыла. Кайчакта бер ел кирәктер. Ул җөмләне калдырып торасың, бер елдан соң тагы аны кайтсаң, язылып бетә. Төрлечә була. Кайчакта бер җыр анда 5-10 минутта язылып бетә. Белмим, кичә генә йокыларга ятканнан алда. Йокламадым инде, но ятканчы YouTube'та карап утырам. Тагын да шул Борис Гребенщиковның видеосы чыкты. Яшь чагында шул бер 27-30 яшьлек бик иске видео. 80-нче елларныкы. Ул әйтә инде. Моя судьба не стоит того, чтобы гордиться. У меня было и хорошее, и плохое, но я бы все равно остался с собой, ничего не поменял бы. И шуңа мин дә шулайрак торды дип уйлыйм. Чөнки бүтән әйбер нәрсәгәдер этәрә, нәрсәгәдер ярдәм итеп чыга. Хата эшләсәң дә ул ниндидер этәргеч булачак. Ул хатаны эшләмәсәң, син бәлки соңрак эшләр идең һәм авыррак кичерер идең. Бәлки алай да булырга мөмкин. Шуңа һәрбер кеше дә, син танышкан кеше дә нәрсәгәдер сине өйрәтә. Син аны сизмәсәң дә, соңнан беренче ел үткәч син аны аңлап аласың. Менә син бит шушы кешедән менә бу ягыңны алдың дип. Менә бу кешедән син шушы фикереңне саклап калдың дип, шушылай күрә башладың дөньяны дип, шулай. Һәрбер кеше нәрсәдер үзгәртә синдә. Инде син шул кешедән яхшыны аласыңмы, инде начарын аласыңмы? Ул синдә тора инде.